Мәхәббәт сагышы 17-нче бүлек. Хәбирнең түбәсе күккә тигән, шатлыгы тулып ташкан иде. Консерваторияны тамамлау, беренче әсәрнең клаверда көенчә үк театрга кабул ителүе һәм мәхәббәт бәхете тормышка яңа кереп килүче яшь кеше өчен күп түгелмени булар. Өстәвенә әлегә кадәр һәр тиенне исәпләп тоткан гаиләнең материаль хәле дә яхшырып китте, балет өчен шактый гына аванс бирделәр. Хәбирнең мондый зур сумманы бер юлы кулында тотканы юк та иде әле. Шуңа ул бу акчаны кая куеп бетерербез икән дип уйга төште. Ләкин Бибиҗамал апа тегесенә дә, монысына да бүлә торгач, инде кулга кергән аванс кына түгел, балет өчен алыначак бөтен гонорар да азрак булып калды. Киеренке иҗат һәм дәүләт имтиханнарыннан соң ярыйсы гына аруга карамастан Хәбир ял турында уйламады. Укытучылары берәр ай ял итәргә, шәһәр шау-шуыннан качып, Васильевага чыгып булса да бер бүлмә алырга киңәш итсәләр дә тыңламады. Яшь вакытта нәрсә ул ару? Яттың, йокладың, торган төшеңә юк, һәм Хәбир театрда сезон ачылып репетициялар башланганчы партитураны төгәлләргә уйлады. Бу уйлаганга караганда четереклерәк һәм мәшәкатьлерәк булып чыкты. Таләпчән остаз Хәбирнең шактый кыю һәм кызыклы эшләнгән полифоник комбинацияләрен, пассажларына булган соклануын яшермәсә дә, укучысының йомшак җирләрен әледән-әле табып торды. Смычоклы группа белән артыграк мавыгасың, тынлы инструментлардан киңрәк файдалан дип кисәтте. Әле Хәбир кызулык белән артыграк кыюланып киткәч, биредә барабан белән литавр кирәк түгел, дип ударлы группадан тиешсез җирдә файдалануда гаепләде. Хәбирнең күңеле төшүен күреп, ашыкма, ныгытыбрак утыр, гыйшык-мыйшыгыңны башыңнан чыгарып тор, диде. Хәбир остазының нәрсәгә киная ясавын яхшы белә иде, шуңа азрак хәтере калган кебек булды. Кымачаулыймыни инде аңа Мәдинә? Һич юк, киресенчә, аның белән бергә булсалар, Хәбирнең эше майлаган кебек бара. Әнә бит, икенче пәрдә башындагы антрактны ул Мәдинә белән, Мәдинәсенең дә фикерләрен искә алып эшләгән иде. Остаз үзе дә мактады. Бу фикерендә Хәбир чыннан да хаклы иде. Музыкаль белеме бик аз булган, башлангычта укыганда гына сольфеджиодан азрак дәрес алган, ләкин күнегүләр өчен өйдә инструмент булмагач, аны да ташлаган Мәдинә искиткеч музыкаль иде. Ул үзенең интуитив сиземе белән әледән-әле Хәбиргә ярдәмгә килде. Үзенең музыканы сизә һәм тоя белүе, төрле инструментларның авазларын күз алдына китерә алуы белән әледән-әле Хәбирне таңга калдырды. Моның өстенә Мәдинәнең нота язмасы белән таныш булуы да ярап куйды. Ул партитураның эшләнеп беткән кисәкләрен акка күчерде һәм шушы ягы белән Бибиҗамал апага да охшап куйды. Бибиҗамал апа Мәдинәнең үз өйләренә көн сайын диярлек килүе белән тыштан килешкән кебек йөрсә дә, эченнән һаман шул Бибиҗамал апа, улын көнләшеп яратучы, аны фәкать үзенеке генә итеп күрергә теләүче ана булып калды. Күргән авырлыклардан, вакытыннан иртәрәк таушалган, картайган анада бер-берсенә капма-каршы рәвештә ике көч, ике кеше яшәде. Берсе улының Мәдинә белән йөрүенә, аның мәхәббәтенә табигый бер күренеш итеп карарга тырышты. Бер миңа гына килгән хәл түгел, һәркем шулай. Заманында мин үзем дә кияүгә чыктым, чит ананың сөекле улын үземә ир иттем дип уйлады. Икенчесе исә моның белән килешергә теләмәде. Әйе, мин дә чит ананың улын үземә ир иттем. Әмма без картларның ризалыгына илтифат итмичә аерылып чыктык бит. Чөнки минем кайнанам белән яшисем килмәде. Иремне ата-анасы белән уртаклашырга теләмәдем. Үземнеке генә итәсе килде. Хәбирнең хатыны да шулай булачак. Ул да ирен үзенеке генә итәргә теләячәк. Кайвакыт бер-берсе белән уртак тел табарга теләмәүче шушы ике көч килешкән, татулашкан кебек тә булдылар. Хак Тәгалә адәмнәрен шулай яраткач, берни эшләр хәл юк, хәерле булсын. Тик менә Хәбире генә үз анасын йөргән кызыннан ким күрмәсен икән. Гел шул Мәдинәсе белән булаша, гел шуңа мөкиббән киткән бит югыйсә. Аналар, сезнең бик күбегез исәпсез-хисапсыз мәшәкатьләр күреп үстергән баласы буйга җиткәч, аңарда үзегез теләгән кадәр җылылык тапмыйча ачыргалана.
Балагыз 20-гә, 30-га, 40-ка җитсә дә, сезнең өчен ул һаман бала. Сез аңа "Мине яратасыңмы?" дигәч, "Яратам" диюче, "Ничек итеп яратасың?" дигәч, муеныгызга уралып, мышный-мышный яңакларыгыздан әп итүче сабыйга караган кебек карыйсыз. Сез аны нарасы чактагы кебек итәгегезгә утыртып, шап-шоп итеп аркасыннан сөяргә, чәчләреннән сыйпап, битләреннән үбәргә телисез. Сез аны иркәләүдән, бәбкәм дип эндәшүдән, кытыршы булса да йомшак кулларыгыз белән сөюдән һич туймыйсыз. Һәм сез шундый ук йомшаклыкны балагызда да күрергә, балагызны татлы, ягымлы сүзләрен үзегездә дә ишетергә телисез. Балаларыгыз нәни чактагы шикелле туп-туп йөгереп килеп муеныгызга сарылмагач, дымлы иреннәрен битегезгә ябыштырмагач, сезнең күңелегез төшә. Сез кечкенә чакта бик анаҗанлы иде, үскәч әллә ни булды дип балагызны салкынлыгыннан сукранасыз, ләкин сез бер нәрсәне онытасыз. Яшьлекнең һәм картлыкның табигатьләре төрлечә. Сез гомер җебегез сүтелеп бетеп барган карт аналар, үткән көннәрне искә төшерергә яратасыз. Сез үткән тормышыгызга күз саласыз да, гомер йомгагыгыз тәгәрәп узган бормалы һәм сикәлтәле юлларда балаларыгызны күрәсез. Балалар сезнең гомерегез бушка узмауны күрсәтүче тере дәлилләр. Алар сезнең иң зур юанычыгыз, аларның үткәне һәм бүгене сезнең ыгыз-ыгызсыз картлыгыгыз өчен зур куаныч. Сезнең мәхәббәт тулы күзләрегез тагын һәм тагын аларга юнәлә, телләрегез тагын һәм тагын аларның исемнәрен кабатлый. Яшьлек үткәнгә карамый, ул киләчәк белән яши, яшьлек гел алга карый, чөнки аның барлык өметләре киләчәк белән баглы. Без киләчәккә ашкынабыз һәм еш кына артыбызга әйләнеп карарга, анда калган чал башлы анабызны күрергә онытабыз. Ләкин бу сезнең яратмаудан түгел, һич юк, безнең йөрәкләрдәге сезгә булган мәхәббәт һәр вакыт ялкын кебек кайнар, беренче күз яшебез кебек саф, диңгез кебек тирән һәм галәм кебек чиксез. Тик без аны бүгенге һәм иртәгәге эшләр матавагында киләчәккә ашкыну кызуында сезгә белдерә генә алмыйбыз. Ләкин ни өчен сез тел белмәгәндә, безнең теләкләребезне белүче аналар, яшерсәк тә, кайгы-хәсрәтләребезне сизүче аналар әйтмәсәк тә, уй һәм омтылышларыбызны аңлаучы аналар, ни өчен сез безнең йөрәкләрдәге шул мәхәббәтне, без сезгә күрсәтергә җаен һәм вакытын тапмаган ихтирамны кайчакта күрә һәм аңлый белмисез? Нигә сез йөрәкнең чайпалуын, нечкә хисләрнең тупас хәрәкәтләргә, тирән тойгыларның сай мәгънәле сүзләргә күчүен көтәсез?